Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу ала набийна Мухаммад ва ала алихи ва сахбихи ва саллим. Кадерле дин кардашларым, без сезнең менән алхамдулиллах бер китапты үттек. Ураза мәсьәләләренә кагылышлы Абдуразак ибн Абдул Мухсин дигән галимнең китабы. Ине уйланык та шул ук галимнең, шул ук авторның икенче китабында үттергә булдык. Ни өчен дигәндә, яшь кына кешеләр дуга турында сорый. Дуга кылырга өйрәтегез әле, ничек дуга яхшырак кабул була, нинди мәсьәләләр бар дугага бәйле дигән шундый сораулар күп. Шуга бер бәләкәй генә китап таптык та ошо авторның, шуның буенча сезгә дәресләр бирергә булдык. Был китаптың исеме Калиматун фи фикхи дуа. Ягъни дуга фикхи турасында сүз, калима дигән сүз, үзе лә сүз дип тәрҗемә ителә инде. Калима-и шаһада дигән сүз бәйләнешен ишеткәнегез бардыр, evet. Калима, ягъни сүз. Ошо дугага кагылышлы фикх мәсьәләләре турасында китап айрым бәләкәй генә. Шуны укып сыгырбыз, иншалла. Күп файдалы нәмәләр ишетерһегез, үзегез өчен был ысынлап та кәрәк. Без уйлайбыз бит инде, дуга кыла беләбез, өйрәндек, ничек башларга, уртаһында нимә әйтәбез, артабан ничек булырга тиеш, белгән һымак бер яктан. Ләкин барыбер ошо мәсьәләгә бәйле айрым китап укысак, күп нәмәләр ничектер икенче яктан аңлашыла башлай. Был китап 48 биттән тора. Бөтә һөйләмнәрендә укырга тырышырбыз, кардәшләр. Бәлки кайбер бер сүзләрне калдырсак, был сезнең файдагыз өчен. Кем гарәп телен өйрәнә, уга мана ошо дәресне бәлки гарәп теле яһәтеннән тыңлау файдалы булыр. Бисмилла. 3нче биттә бөтә китаптарда булганы кебек, Алла Тәаләгә хәмд, Пәйгамбәребезгә саллаллаху алейһи ва саллям салават язылган. Без әйттек, ошо Алла Тәаләгә мактау һәм салават, Пәйгамбәребезгә саллаллаху алейһи ва саллям салават сүзләре Йома хутбалары дигән китапта бар. Тулыгынча транскрипциясы менән, тәрҗемәсе менән карай алырсыз. Иннал хамдалиллахи нахмадуху ва настаинуху ва настагфирух ва натубу илейх ва наъудзу биллахи мин шурури анфусина ва сайyiati a'malina ман яхдихиллаху фала мудилля лаху ва ман юдлил фала хадия лаху ва ашһаду ан ла илаха илляллаху вахдаху ла шарика лаху ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху саллаллаху алейхи ва ала алихи ва асхабихи аҗмаин. Был сүзләрне Йома хутбаларында мәсәлән имамдар укый, таба алырсыз. Артабан. فإن موضوع فقه الدعاء موضوع حافل ومهم. Дуга фикхи дигән мавзук, ягъни тема, ул бик тулы һәм мөһим мавзук ди. Лил гая, нык, бигрәк. لأنه من فقه الدين. Ни өчен сөнки был диндең фикхи, ягъни динде аңлау. Гарәп телендә фикх дигән сүз, кардәшләр, ул аңлау дип тәрҗемә ителә. Ягъни динде дөрес аңлаган кеше ул кем? Ул фақих. Фикх галиме, моның турала хатта хадис бар. Evet. Вакыт ثبت في الحديث الصحيح صحيح хадистә теркәлгән, килгән, ани наби саллаллаху алейһи ва саллям, әлбиттә пәйгамбәрбездән саллаллаху алейһи ва саллям, ул әйткән: "Мен юридиллаху бихи хайран юфақиху фид-дин." Кемгә Аллаһ Тәала изгелек, хәер теләй, шуны диндә фақих кыла. Юфақиху фид-дин, ягъни диндә фақих, диндә белгес кыла тиелгән. Evet. Был көсле хадис, көсле мәшһүр хадис. Артабан 4нче бит. Фикху дуа хуа фикхун фид-дин. Дуганың фикхи, ягъни дуга дигән мәсьәләне, мавзукты аңлай белү, ул диндең фикхи, диндең
Үҙен аңлау. Бәл хуа фиқхун фи джанибин азим ва мухим лил гая. Хатта ти был диндең бер зур өлөшөн, яһәтен, ягын аңлауга тиң. Ядуллу лизалика каулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм быга ошо Аллаһ Тәгаләнең һүзләре күрһәтә, ишарат итә. Фад'уллаха мухлисина лахуддин. Аллаһ Тәгаләне сакырыгыз, я Аллаһ Тәгаләгә дуа кылыгыз. Фад'уллах. Дуа кылыгыз. Мухлисина лахуддин. Динде уның алдында ихлас тотып дип әйтелгән аятта. Ихлас тоту, тимәк ул мына башкорт телендә ихлас дигән һүз еш кына ниндидер бер күңел тулуы һымак кына итеп тәрҗемә ителә бит инде. Ләкин ихлас дигән һүз гарәп телендә, кардәшләр, ул тимәк тик Аллаһ Тәгаләгә юнәлү. Ихлас исключительно дип тәрҗемә итәләр русса. Тик Аллаһ Тәгаләгә юнәлеп дуа кылыгыз. Күңелегезне ниндидер икенче илаһтар менән, кешеләр менән, өметтәр менән бәйләмәгез. Тик Аллаһ Тәгаләгә ялварып дуа кылыгыз. Фасаммад дуа динан. Һәм күрүгезсә, бында дуаны дин дип атаган ти. Аллаһ Тәгалә ошо аятта дуаны дин дип атаган Гафир сураһының 14-нче аяты. Кама аннаху табарaka ва таала самма дуа ибадатан фи гайри ма аятин фил Кур'ан. Шулай Аллаһ Тәгалә дуа дип атаган, гыйбадат дип атаган дуаны шулай ук башка аяттарда. Мәсәлән, وقال ربكم ادعوني استجب لكم. Һәм һезнең Раббыгыз әйтте, сакырыгыз мине, миңа дуа кылыгыз, استجب لكم. Һәм мин һезгә җавап бирермен. وقال ربكم ادعوني استجب لكم. Артабан. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Миңа гыйбадат кылудан үзләрен өстен куйган кешеләр яһәннәмгә кәмһетелеп керетелерләр ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә дуа кылырга теләмәгән кешеләр, тимәк ул диндән баш тарту менән тиң. Менә мәсәлән кешегә әйтһәк, Аллаһ Тәгаләнән һора дип. Әгәр кеше шай тәкәбберләнә икән, кәрәкмәй, мин үзем эшләйм дип мәсәлән. Тимәк бу кеше ышанмай Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ Тәгалә уга ярдәм итә алыр, һәм бу кеше Аллаһ Тәгаләгә юнәлергә тиеш, унан һорарга тиеш дип кабул итмәй икән кеше. Бу бер генә осракта була, кардәшләр, тимәк ул мусулман түгел. Һәм ул тәкәбберләнә. Ул уйламай, уның бөтенләй күңелендә, ниятендә юк шундый тойгы, мин кыен сакта Аллаһ Тәгаләгә ялварып юнәлергә тиешмен, һорарга тиешмен, унан дигән уйы юк кешеләр. Фасамма дуа ибадатан. Күрүгезсә, бу аятта ла Аллаһ Тәгалә дуаны гыйбадат дип атаган. Артабан. وهذا المعنى ثبت في السنة في حديث النعمان بن بشير. Шулай ук сөннәттә, ягъни хадисләрдә бу мәгънәле аңлатылган. Мәсәлән, Ан-Нуман ибн Башир риваят иткән хадистә Пәйгамбәребездән саллаллаху алейхи ва саллям килгән, ул хадис әйтелгән: "Ад-дуау хувал ибада." Дуа ул гыйбадат. Дуа ул гыйбадат дигән Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям. بل ثبت في المستدرك للحاكم وغيره من حديث ابن عباس رضي الله عنه مرفوعا. Шулай ук мустадрак дигән хадистер сыганагында, хадистер китабының бере ул мустадрак al-Хакимдеке. Шунда Ибн Аббастан риваят ителгән ошондый хадис әсәр бар. Афдалул ибадати дуа. Иң яхшы гыйбадат ул дуа. Иң яхшы гыйбадат афдалул ибадати
әд-дуа дигән һүзләр бар. Ти. 5-нче битка килеп еттек.